Тапшыруыбызны башлап экраннар алдына Яңа Терешка авылында гомер кечерүче хөрмәтле якташыбыз Халимә Әнвәр кызы Файзуллинаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Фатих Киямович, Сызрань шәһәреннән кызлары Фәния, киявләре Фаил, оныклары Наргиза һәм Альмира, Подольск шәһәреннән кызлары Гүзәлия, киявләре Рәис, оныклары Алиночка, кода-кодагылары һәм барча туганнары да котлыйлар. Ниләр белән тиңлим икән мәхәббәтемнең көчен? Күкләрдән йолдыз төшерим, сөеклем синең өчен. Йолдыз гына төшерсәм мин, аз булыр хөрмәтеңә. Яратуым тулсын иде наз булып йөрәгеңә. Егет чакта үземнең ярымны кайлардан табармын дип уйлана идем. Ә син миннән ерак та түгел, үз авылымда ук туыпсың икән. Мәрхүмә кайнанам белән кайнатама рәхмәт әйтәсем килә. Бу дөньяга сине минем өчен тудырганнары өчен. Син минем җанымның яртысы. Син минем уйларымны, хисләремне тулайым биләп алган йөрәк ярым. Бүген синең күркәм туган көнең. Синдә искитмәле тәҗрибә, олы хатын-кыз акылы. Син мине бер сүздән аңлаучан яраткан законный хатыным. Рәхмәт сиңа, газиз, кызларымны бүләк иткәнең өчен. Аларга чын мәгънәсендә назлы әни булганың өчен. Аллага шөкер, без синең белән әби-бабай статусы да йөртәбез. Татлы оныкларыбызга сөенеп тә туя алмыйбыз. Алда да шулай бергә-бергә гомер кичерик. Уңды хатыннан тормышым, яратырлык кешем бар. Сөю күрмәгән адәмнең дөньялары диләр тар. Язмышларым иркен диңгез, сөеп сине туя алмыйм. Синнән башка бер минутта Халимәм мин тора алмыйм. Әни, 3 хәрефтән торган бу сүздә күпме наз, җылылык һәм күңел тойгысы. Әни, һәр кеше өчен иң кадерле, иң сөйкемле зат ул. Аның күзләре шундый ягымлы һәм мулаем. Әйтерсең бөтен дөньяның акылын һәм сабырлыгын җыйган диңгез. Әниләрнең сүзләре шундый татлы, туң йөрәкләрне эретерлек җылы. Бары әнкәйләр йөрәге генә шул кадәр түземле һәм шәфкатьле. Яшәргә көч, дәрт бирүче, гомер буена кайгы шатлыкларны уртаклашучы, акыллы киңәшләр белән тормыш дигән олы юлдан әйдәп баручы һәм тормыш бизәге булган кадерле әниләр. Чын күңелдән сине котлыйбыз. Гаиләдә якын кешеләрең сау-сәламәт булсыннар. Бала хәсрәте күрергә язмасын. Балаларыгызга картайган көннәрендә дә терәк булып, ә сиңа гомер буе алар янәшәсендә кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Без сине барыбыз да үлеп яратабыз һәм бары бәхеткә төренеп яшәвеңне телибез. Балаларыңның йөрәге син, гаиләнең йөрәге син, иминлекнең терәге син, һәр кемнең иң кирәге син. Бәйрәм белән син, әни. Кая барма, шунда әнкәй йөзе. Кая барсам, әнкәй күңелдә. Әни генә шулай синең өчен җанын биреп яши гомергә. Авырсаң, янда тора ул. Төн буе кирфек какмый. Үз саулыгын да кызганмый. Ул безне саклый, саклый. Рәхмәт яусын безнең әнкәйләргә. Аларгадыр бөтен авырлык. Әнкәйләргә якты йолдызлардан, я кояштан һәйкәл салырлык. Җан җылысын тоя күңелебез, әнкәй көчен тоя кулыбыз. Үпкәләмәсеңче, әнкәйләргә гел изгелек кенә кылыйк без. Хөрмәтле Халимә Әнвәровна, без дә гаиләгез тарафыннан яңгыраган бар изге теләкләргә дә кушылабыз һәм сезгә бүләккә Фатих абый сайлаган матур җырны яңгыратабыз. Яшәр өчен сулышны да син бит өрүче. Сөюләрне җаннарыма син бит бирүче. Йөрәгемнең ярты җаны, яртысы синдә.
киселерим. Минем үшін терегімсін, тұрмышы жилкеннен. Йөрәгімнің ярты жаның, яртысын синден. Жан жыласы көңіліңнің, білемін минден. Құларыңына бір құлыма, бірге көмірге. Тұрмышларының бұрмай ұлын, күтейді біз бірге. Tanıştırdı, kavuşturdu bizni məhəbbət. Yanlarımda bulğan üçün sina min rəhmət. Yüreğimin